MTV. Салам достар, Қазан 21 апрель, Қызыл Кілем, Пирамида. Бүгін мұнда қызу болашақ. Бірнеше мезгілде татар эстрадасының ең популяр артистлары Қызыл Кілемнен ұзашақлар. Пирамиданың өзінде TMTV премиясы номинациясында жеңушілеріне белгілейшәклер. Татар шоу бизнесінің ең грандиоз шараларынан біз сізге репортаж әзірлейміз. Достар, Диананың образына қарағыз, итибар етегіз. Әйде? Бір екеш. Бұл нәрсе, бұл не материал, бұл образны кім ойлап шығардыз? Мен тұтып қарайым әлі. Бұл менің дизайнер Эллар деген бек танылған дизайнер, Бюро Бано деген. Шоң көрі бұл ең қазір енді бик модный бір. Меққа ақчаң жетмесе, мына өйбірін аласың, мына шулай. Лилия қарап тұрамда, сен қар вақытта бізді түрлі образлар бұна шалқат тұрасың, спорт киімі, анарсың, шешілер білен, мен мына бүгін татуировка ясадың, әйме? Шын ба бұл? Ғұмырлікке ясадым. Гүл шулай ерейшек мен қазір. Қазір көптарып қарайыз? Әлбетте шояртам. Білесің ма, менің іштегі халәтім қазіргі міне, неше хис етеміз міне шул міне, жай келу жетеймін тезде міне шул. Шуны шағылдырға болдым. Мен әлбетте спорт киімі бар, міне кроссовки инdim. Онсыз болмай. Мына реклама бар. Yok, қарамағызында. Көрсетмеңіз. Көрсетмеңіз, әлбетте енді бұл менің тұрмышымның бір үліші. Һәм енді міне шуларны шағылдырға болдым бүгін. Өзімнен бик рахат хис итәм міне шулай. Һәм дөнеші бүгін барысында текшерәшәкме? Кімдер фонограммаға жырлый, кімдер үз тауышы белән жырлый? Эшегезне алып барачаксыз ба? Әлбәттә алып барам. Фонограммага җырлаучыларны. Нишләтәбез? Урысча әйтсәк, уволить. Қызыл Кілемнен уздым. Мен дөресен әйткәндә, шахсан үзем көттем. Шундай грандиоз шаккатыргыч образ. Узган елда кил булса, быел тагын нәрсә? Нәрсә булыр икән? Кыскарак итеп кеттең белә. Дөресен әйткәндә, теге миңа калса, нидер зауыклылык, тәмлелек ул гади әйберләрдә. Менә бүгенге көндә бүген мин киеп чыктым милитари стильдә. Куртка дип әйтик, мәсәлән, җиңел рәхәт, әллә нәрсә уйлыйсы юк, ләкин шул вакытта, кара вакытта да модада булган әйбер. Шуңа күрә мин артык уйлап тормадым. Миңа үземә шәхсән ошады. Аннан соң миңа бит бик күп кеше сүкте. Мин аларның сүзләренә колак салдым.
Egaliga boramane. Kiyevga boramane. Hadi isimlerim oturuyor, kaldırmasana egali, gali kıllarane, galiga boramane. Hadi isimlerim oturuyor, kaldırmasana egali, isimlerim oturuyor, kaldırmasana. Galiga boramane, galiga boramane, galiga boramane, galiga boramane. Hadi isimlerim oturuyor, kaldırmasana. Hadi isimlerim oturuyor, kaldırmasana. Galiga boramane. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Радик премияны ашып жібердің, энергетиканы инди сілеп жіберелі. Энергетика просто русша айтканда бешеный. Биринчиден һәм экинчиден өзүбүздүн халык прямо үйгө кайткан сол. Радик Юляшинны біз армияға заташақпызмы, жоқмы, андай сұрауда көтерілді. Радик Юлякшин каттайган уже армияга барга вакыт жок. Мен электе айтам, вот либо армияга барга, либо жырлар жазырга. Мен өзүмө жол сайладым, жырлар жазырга, ижад этерге, һәм инде бүгүнкү күнгө чейин мен ул жырдан, ижадтан айрылмайм. Хамдин апа белән быел сіз біраз генә шок каттырдыгыз. Хамдин апа шундай икән дип уйлаган идеңме син качан булса да? Гомердә ойламаган, башкала килмәгән. Һәм инде Айшин әйткәндә, Хамдин апа шундый позитив яшәрмән бер дулкында булуга мин аңа мең рәхмәтлемен, чөнки вот кирәк шулай, кирәк. Yaşlıdır yaşlığım ötemeşi. Yalqınığa sin taşlap gitmeşi. Yürekini yaralap ömürge. Dilgele bernitip ötemeşi. Илназ, сине котлыйбыз, иң дәртле җырчы буларак, дәртне каян алырга икән ул? Аның чыганагы кая? Дәртнең чыганагы гомумән алганда шул Айваз әйтмеши, Айваз дөрес әйтте, арча ягында теге дәртлеләр дип, мин аның белән бик тә килешәм һәм тамашачылар да килешә торганнардыр. Шуңа күрә ул безнең һавада, ул безнең суда, ул безнең арча төбәгенең тормышында. Мөнир Рахмаев, шулай ук синең тиңдәшең дип әйтәсем килә. Ул шулай ук дәртле, энергетикалы. Аның күзендә ничек карарсың икән хәзер? Юк, аның нәрсәсенә ул минем күзгә карарга тиеш инде. Ул дәртле сүздә юк. Но аның әле пока дәртләре күренми, минекеләр уже үсеп килә җайлап. Вот. Шуңа күрә мин Мөниргә уңышлар телим. Мин жылыға шундый мұқтаж идем, арган идем, йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин жылыға шундый мұқтаж идем, арган идем, сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип ул да булса Илсеп. Илсәйөн синдә. Миндә. Бездә. Да. Ничек булды ул? Менә нәкъ инде синең клибыңның режиссеры, оештыручысы, гомумән баш кешесе дип әйтәсем килә. Лилия Кадырова, мин беләсезме, клипларны күп төшергән булды. Но 3 сәгать эчендә андый шикарный клип төшереп буладыр, мин күз алдыма да китермәйдер идем. Шуның хәтлек бөтен әйбер оештырылган. Менә хәблай басасың, хәзер булай итәсең, хәзер менә монда барасың, башыннан азгана хәтлек искиткеч. Мин шуның хәтлекне рәхмәтлемен. No problem. Димәк, әле алдагы көндә тагын клип көтеләчәк. Беләсеңме, мин безнең әби, усал әби әйтә, азагын күрәсең килсә башын сөйләмә бер кемгә дә дип. Но бүгенге көндә без Лилия белән шәп кенә бер клип әзерләп ятабыз. Алла биргән булса, август айларында телевизордан күрербез дип өметләнәбез. Менә дөрес, Мин вообще гел шул клип белән яшим соңгы арада. бик күп артистлар белән TMTV Production'га эшләргә туры килә. Аларның характерларын, аларның эшләү рәвешен беләләр. Һәм дә Лилиядән сорыйсым килә. Илсиядә нинди өстенлек барсың?
Беләсеңме, менә шуннан да без бит инде күп төшерәбез, күп эшлибез, була шундай артистлар, ул сиңа таләпләр куя, синең командаңа таләпләр куя. Баш миеңне ашап тора, ләкин үзенә беркайчан да бернинди таләпләр куймый. Менә Илсия беренче чиратта үзенә таләпләр куеп, беренче чиратта үзе эшли торган кеше. Әгәр дә артисттан алып була икән, әлбәттә нәтиҗә яхшы була. Әгәр дә артист үзе күңелен салмый икән, димәк командаға ауыррак. Менә күңелен сала торган кеше белән эшләргә дә эшләргә. Алла бирса. Рәхмәт ышанышың өчен. Ой, Лилия, рәхмәт эшегез өчен. Sizga mana bu premiyani ник berdilar ekan? Bunda aytib bo'la bizdan da yaxshiroq duet yo'q birinchidan. Ham bizning jurlarimiz, bizning boshqaruvimiz ul durustdan da bir o'zi unikal, ham shunday professional darajada o'ta. Rahmat. Men bir so'z bilan aytam, zaработали. Ham Artur o'zini bek xato yarataymi? Abi albatta, endi yaratmasang bu. Shunsiz bo'lmay. Rahmat bek zo'r sizga. Mana bizni shunga ko'ra o'zimizni. Xotin qizlar kimni ko'proq yarata ekan? Mana Arturnimi yeysa? Arturni. Artur marata endi hazraymi? Yo'q. Artur deb ayta. Yaratdingiz bizni. Yaratirga kerak bizni. Yaratmishi bo'lmay bizni. Rizat ham Zinira Ramazanovlar eng yaxshi duet ismine loyiq bo'ldilar. Ne uchun Laysan ham Bulat tugul, ne uchun Salovat ham Go'zalim tugul, ne uchun siz? Аны тамашачылар хәлитә, телевизор караучылар бик зур рәхмәт. Беренче әйтәсе без килә хөрмәт телевизор караучыларыбызга, тамашачыларыбызга, TMTV телеканалына безне хөрмәт итеп менә шулай чакырганыгыз өчен, тамашачыларга безне сайлаганыгыз өчен без бик шат. Сезнең ышанычыгызны акларбыз, Алла бирсә. Беләсезме, Алсу белән Азат без яхшырак дуэт дип әйттеләр. Ишеттегезме моның турында? Бәлкем яхшырактыр. Ләкин Чыннан да шулай микән? Ләкин тамашачылар безне сайлаганнар бу юлы. Сайлаган бит инде, ничек бар шулай булгандыр инде без. Ялгызда түгел, барлада түгел, хисләр булса да, мәхәббәт түгел, юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар безмени, шулай кәүгә. Бу мәхәббәт турында җырыңны инде Винарска багышлап җырлагансыңдыр инде, Юк, дуслар, мин бу җырымны үземнең әтиемә багышладым. Чөнки бу аның яраткан җырларын берсе, ул минем мәрхүм инде, Татарстан халык артисты Рафик Тарҗиновка багышладым һәм инде сәхнәдән дә мин ул сүзләрне әйттем. Шуңа күрә бу бик серьезный җыр. Һәрбер кеше ул җырны үзенә ничек кирәк шулай күрә. Һәм инде менә ялгыз да түгел, парлы да түгел, минем өчен инде ул менә әтиемә багышлаган. Без ялгыз да түгел, парлы да түгел инде менә хәзер. Менә шулай. Җаны, бу премия сиңа нәрсәгә кирәк? Мин инде TMTV каналында 1 ел эшлим, шуңа күрә бу минем өчен бик зур дәрәҗә. Бу минем яраткан каналым, бу минем эш урыным, шуңа күрә бу минем өчен минем зур хыялым иде. Премия алуны ничек бәйрәм итәргә уйлыйсың, әйт әле. Мин инде барлык туганнарыма күрсәтеп, белмим әле уйламадым. Бәлки өйдә туганнарны яшәп, әзрәк шулай күрсәтеп үткәрербез инде. Сөйгән ярың бармы, булачак микән? Әйе, мин инде менә Кая ул? Күрсәтмисең? Недавно гына әйткән идем тәмле көрәштә бар. Һәм инде мин бик шат, минем яраткан сөйгән ярым бар. Шуңа күрә егетләр, шулай әйтәм, бүтән миңа язмагыз, эзләмәгез мине. Минем йөрәгем уже занято. Менә шулай. Ләйсән, син кайчан мине үзеңнең бер оригиналь клибыңа аласың инде? Алла бирсә, аны тагын берне төшерергә кирәк бит әле. Аласыңмы? Шешке, шын дөресен әйтеп бир әле. Илмира Нәгыймова сиңа конкурентмы? Без гомумән артистлар бөтенебез бер-беребезгә конкурент инде. Ләйсән Мәхмүтова конкурентмы? Барыбыз да конкурент, без бөтенебез төрле булгачтан курыкмыйбыз. Киресенчә бер-беребезне уздырып, ниндидер яңалык кертеп җырларга тырышабыз. Шуңа күрә бүген дә барлык артистлар да үзенчәлекле номерлар әзерләде.
Мин дә шул рәттән. Бүген синең өчен аеруча башка төрле көн. Ничәдә тордың? Ничә сәгать җыендың? Нәрсә ашадың? Нәрсә белән килдең? Кем алып килде? Мине бүген иртәнге 5-тә кызым уятты. Тордым, җуындым, кыздырылган бәрәңге ашадым һәм такси белән килдем. Ирең кая? Ирем минем костюмны алып йөрде, туфлиемне алып йөрде, минем эшли алмый калган эшләрем. Алып китәмсең? Кайтамы? Әлбәттә, Алла бирсә. Akıllarını bulup şeşlerin sipar idim Tarağın tügül özengine Urlaplar kaçar idim Altın taraklarını bulup şeşlerin sipar idim Tarağın tügül özengine Urlaplar kaçar idim Зөфәр абый, хәзерге мезгилдә татар эстрадасында кем беренче? Миннән башкамы? Сездән башка. Сез инде беренче аңлашыла инде. Мин санамасак име? Но мин уйлыйм, минем шикелле барса беренче дип. Кем икенче алайса? Менә калганнар бөтенсе икенче. Тегәр җавап булмый инде алайса. Барысында яратасыз? Юк инде, мин барысында яратсам миннән тормый. Минем гомумән аларга караш бик бәлкем объектив түгелдер. Караш бит иң дөрес караш, ул тамашачы карашы. Кемнең концерттан кеше җыри, кемне халык яратып килә концертына. Менә шул беренче шул популяр инде. Инде кемдер анда матур итеп җырлый, матур итеп анда сахнага чыгып үзен күрсәтә. Инде кызганыча каршы концертларында халык бармак уйнаган санарлык, булар инде икенче. Фәрабы менә һаман силиләр, һаман сүгәләр, һаман инде булса да тәнкыйть әйтәләр татар эстрадасы турында. Ул булырга тиешме? Ул сез моның белән килешәсезме күп очракта? Әгәр дә татар эстрадасы турында сөйләшмәләр икән, бу иң начар булыр иде. Димәк, аны турында сөйләшкәч, димәк ул бар, димәк ул яши, димәк ул әле бүген әле һаман да үзенең кыяшасында урын эзли. Һәм шулай булырга тиеш тә ул. Тәнемдә җаным барны, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, һәр тибеше. Тәнемдә җаным барны, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, һәр тибеше. Рафаэль абый, татар эстрадасында нинди кайсы кызларны яратасыз? Ышатасыз? Әйтегез әле. Минем хатыным үзе кыз кебек. Шакира, хатынымны яратам. Рафаэль өчен җавап бирим әле. Кызлар яратмаган ир-егет буламыни соң ул? Димәк, ул егет дигән сүз түгел ул. Ярата, барсында ярата. Кемнәрне ярата? Ярата. Гомумән телевизорда күренә дә, кара бит әле ул дип. Әле без аның белән икәү утырып, менә бу матур, менә бу тигеләй дип икәү сөйләшеп утырырга да булдырабыз. Фикерләрне уртаклашабыз. Хәзер элегрәк юк иде инде хәзер. Яшатлаган сайын фикерләр уртаграк була икән. Рафаэль абый җаваптан әкрен китте. Динапа, сез китә алмассыз. Татар эстрадасында кайсы егетләрне ышатасыз, яратасыз, иҗатын үзен? Барсында яратам. Әмма ләкин аеруча мин яратам Раяз Фасыйковны яратам. Филүсне яратам. Барсында яратам инде бит Рафаэль. Яратам, барсында яратам. Иҗады тандым дигәндән инде хәзер эшли башладыгыз бергәләп. Ничә ай булды инде? Искә төшерегез әле. Ярты елдан артык инде бергә менә эшлибез. Җырлар язабыз. Ярты елдан артык. Гүзәлия менә инде тәҗрибә буенча күп кенә очракта эшлиләр дә, аннары Гүзәлия үзе генә кала. Болай булмас микән? Моны хакимгә бирәмме или Якты өметләр белән яшибез без, омтылабыз шушы нәрсәгә. Миңа калса, менә әле эшлибез икән, ниндидер уңышларга ирешәбез икән, улсы да зур безнең өчен зур бәхет. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары, безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары, безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Ничек уйлыйсың, менә сезнең номинациядә мин кем өчен җан аттым икән? Минем уйлавымча, әлбәттә минем өчен. Дөресме? Ярар, җавабыгыз кабул ителде. Бер генә сорау. Рифат Зарипов ник шулай киенәсең ул? Потому что стильле, алар яшьләр бит креативлар алар. Җимесең әлеге аның образлары.
Миңа калса, шамый дей алмайм, чөнки һәрбер кешенең үзенең күңеленнән чыкты, шулай киенә бит үзен. Миңа калса, матур киенә. Нинди охшашлыгыгыз бар икән Рифат белән? Рифат беләнме? Бәлки без әз генә икебез дә мишәррәкбездер. Молодец егет диләме? Молодец. Сөз юк, молодец. Әнвәр, хатын-кызлар сезне ярата. 40-тан артык, 50-дән артык кызлар сезнең яңа килеп өстегезгә сикерсә дип әйтикмез инде, баса башласалар, нишлисез? Белмим, уйлаганым юк. Моңа әзерме? Хәзер торамы иде, хәзер уже андагы күнегә башладым. Хәзер бу нәрсә эшләргә белмим әле бага. Азали, ничек хәлләр? Рәхмәт, шундый әйбәт, шундый күңелле сәхнәдәнсең. Эстраданың поп принцессасы нинди булырга тиеш икән ул? Миңа бу номинациядә бүләк, тамашачым бүләк иткәч, мин уйлыйм, шундый инде. Алсу һәм Азат Фазлыевлар, әйтегез әле, иң яхшы клибыгызны кем төшерде? Кемнәр төшерде? Безнең иң яхшы клибыбызны Лилия Кадырова җитәкчелегендәге TNT Production егетләре кызлары төшерделәр. Алар безне 2 сутка ашатмадылар, төшерделәр, ныклап эшләделәр. Алла бирсә, алар белән бергәләп тагын бик күп матур, яхшы, тагы да әйбәт клиплар төшербез дип уйлыйбыз. Иң яхшы дуэтлар исемлегендә номинациясендә дип әйтик, Ризат һәм Зинира Рамазановлар җиңеп чыкты. Алар иң яхшылары дуэтлар арасында. Сез моның белән килешәсезме? Дамир, без бит инде үткән ел алдык. Безгә үткән ел бирделәр бу номинация. Быел сез иң яхшылары түгел. Ел саен бер номинация бирмәсләр дип уйлыйбыз. Сез үзегезне иң яхшы дуэт дип санамыйсызмы, барыбер? Саныйбыз, иң яхшы дуэт дип саныйбыз. Ләкин инде әгәр дә синең клибында җиңеп чыкса, шул иң яхшы дуэтлар арасында. Димәк, без дөрес юлдан барабыз, дөрес эшлибез, халыкка ошый торган җырлар иҗат итәбез, клиплар төшерәбез. Сез молодцы, аңлыйм. Ләкин Ризат һәм Зинира өчен сез шатмы? Бик тә шат, әлбәттә, без алар. Көндәшлек юкмы? Көндәшмисезме? Ничек инде? Көндәшлек дигән әйбер инде ул минемчә дөрес түгел, без иҗатта һәр вакыт аралашабыз, шулай бит. Алар шатбыз. Кара әле яңа клип төшергән, кара әле яңа костюм алган, яңа уйларга кирәк. Әгәр без бер-беребезне карап, бер-беребезне өйрәнеп төшермәсәк, эшләмәсәк, безнең бер точкадан туктап торырык. Булай безнең шундый нәрсә ашкыны бар, шулай бит. Һәрбер дуэтта соперниклар булырга тиеш, бөтен нәрсә булырга тиеш. Шуңа күрә Яхшы булсын өчен тырышасың. Егетләр мәхәббәте номинациясендә җиңеп чыкты безнең Айгөл Рәхимова. Ничә егет белән бер юлы очрашканың бар, шуны әйт әле. Шуннан әйткәндә егетләр белән очрашканым гомумән юк. 25 яшькә җитеп. Шуңа күрә Җигән далай. Сиңа ниң рөхсәт итмиме? Юк, минем үземнең Егетләр яратмыйсың? Егетләр яратам. Вакыт булмый, чөнки гастрольләр, концертлар. Миңа калса, бу минем өчен бик көтелмәгән номинация. Номинациядә җиңү. Агер кара әле. Син ялгыз, мин ялгыз. Бәлки безгә өйләнешергәдер дә һәм иҗади гаилә ясаргадыр. Аннан соң рәхәтләнеп китәбез гастрольләргә. Син ризамы? Юк. Гомер үтте, тормыш юлын миндә үтте. Үткән еллар, йомгакларын, төрлесеннән инде сүттем. Илназ Бах, Илназ Гарипов, алар кемнәр? Аңлатып китегез әле. Алар шулай ук автор башкаручылар. Автор башкаручылар инде безнең татар эстрадасында бик күп түгел. Сүзләрендә, киендә язган һәм инде халыкка, тамашачыга җиткергән җырчылар. Алар инде автор башкаручылар дип атала. Шуңа күрә Илназ да, X-дә Илназ Бах та, Гарипов та, молодцы, конечно. Но мин җиңдем. Конкурентлар итеп саныйсызмы аларны, юкмы? Шындырсың, яшермичә. Юк. Сез беренче. Мин беренче дип теге мактамыйм, но минем җырлар халыкчан. Ренат абый, сезнең фирменный биюгездән мастер-класс аласым килә. Күрсәтәсезме?
Әйдәгез. Ничегрәк булыр икән ул? Так, шулай иттереп куй. Мин би И поехали. И ауштас. Yalqınında məxəbətlik yaramdırılım Yarattırdın başı içtiğim yenim nişilip Yıllarımı da yürüyüm seni yerim güzelim Barı sindip yaşayırım Син иң яхшы алып баручы исеменә лайык булдың. Ранил белән Булатның күзенә ничегрәк карарсың икән син? Нишләп Ранил белән Булатны гына бу Team TV каналының иң яхшы алып баручысы булгач, син ничек минем каршыда торасың? Мин шуны аптырап торам әле. Тыныч кына дисеңме? Иң яхшы алып баручы шәһәрендә син ничек тора аласың? Мин син Вот это я понимаю. Güzel Urazova, Ildar Хакимов, гастрольләр рекордсмены. Шулай бит? Эмоциялар яхшы сезнең. Гастрольләр күп, әлбәттә, Аллаһка шөкер, күп булсын да, ни өчен дигәндә, менә шушы яраткан җырларыбызны һәрбер татарлар яшәгән төбәккә җиткерәсебез килә. Шуңа күрә бу сөйнечле. 15 ел, Аллаһка шөкер, менә шулай әкрен генә эшләп киләбез. Һәм дә тагын 15 эшләргә булсын. Ничә километр узылган икән? Бераз генә булса искә төшереп карасар. Елына 80 мең, 90 меңгә чыга. Бу шахта инде. Шахта Казаннан кала иң ошаган шәһәр бармы икән? Әйтерсез инде Казан иң матуры, Казаннан да матур шәһәр юк диярсез, әйме? Миңа туган ягым Уфа ошый. Башка шәһәрләр ошый, ләкин инде мин бит инде Уфада, Башкортстанда туып-үстем, шуңа күрә мин Уфа шәһәре миңа якын. Миңа Пермь ошый. Мин Пермь өлкәсеннән. Казан, Пермь, Уфа сезнең тукталышлар дип әйтсәк тә була инде. Дөрес, безнең Гүзәл Илдар, Гүзәлгә күбрәк бер сорау булса, Элвин Грей, Радик Юльяшин хәзер Хәмдүн апа белән син җырлаган дуэтны башкарды. Ачу килмиме? Әнишләп минем ачу килсен. Алар бит аны шаяр башкарганнардыр инде. Бер җыр белән генә туталып калмасалар, тагын җырлап китсәләр. Кетсеннәр, чөнки алар иҗат кешеләре, без барыбыз да иҗат кешеләре, шуңа күрә кемдән инде дә булса җыр иҗат итеп чыгара икән, халыкка җиткезә ала икән, хит дәрәҗәсенә эшли ала икән, димәк, алар аны эшләргә, аларның хакы бар, мөмкинчелекләре бар икән, алга гына булсын. Номинацияда җиңмәгән булсаң, кайфың төшкән булыр инде, әйме? Нишни идең син бу ситуацияны күз алдына китер әле? Әлбәттә инде Дамир, без бит тырышабыз, мин үзем язам җырлар. Ел буе эшлибез, ел буе тырышабыз, иҗат итәбез, әлбәттә инде кайфым төшер. Җиңмәгән булсаң. Синең образыңа түгел, син әле шәшеңне дә үзгәрткәнсең, шәш образын дип әйтгәндә, нишләттең син? Монда укладка Кистердем, менә шулай иттереп, шундый стильдә укладка гына түгел, кистерелгән чәч. Ну, кыска чәчне инде бик теге жәлләмисең дә бит инде. Озын чәч булса, кисмичә шулай итеп саклап йөрисең. Кыска чәч булгач, төрле экспериментлар ясап буладыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу юлы мин менә шундый эксперимент ясап карарга булдым. Бик кыска итеп алырга әзермисең? Мәсәлән, егетләрчә менә минем кебек. Синең кебек үк түгел, бераз озынрак әзер. Салават Гүзәлем, ни өчен сез иң стильле дуэт? Яхшы сорау. Чыннан да бу елны без күп кенә премияларга лаек булдык. Һәм инде күпләре аларның менә иң зауыклы яисә иң креатив һәм инде менә Team TV премиясының инде бу бит инде елның соңгы менә шундый зур чара. Һәм инде монда без шушы премиягә ия булганга без бик та шат. Моны тамашачы сайлагандыр инде. Моны һәм Team TV каналы җитәкчеләре. Дуслар, әлеге егетне ТНТ каналында сез инде бик күп тапкырлар күргәнсездер. Руслан, сәлам. Сәлам. Хәлләр? Әйбәт. Эмоции, атмосфера ничек? Әйбәт. Все круто, все классно, атмосфера очень здоровская вообще. То есть такая огромная татарская хорошая тусовочка тут собралась. Прям все друг друга знают, все друг друга обнимают, всем прям классно, у всех хорошее настроение, это здорово. Быелгы TMTV премиясын оештыруда катнашкан команда белән гомумән канәгатьмесең?
Әлбәттә канәгать менә шундый зур тамашаны без бүген тәкъдим иттек безнең тамашачыларга һәм инде да мин инде сәхнәдән да әйттем ул сүзләрне бу елгы премияның исеме 3нче биеклек дип атала һәм горурланып әйтәм без шушы 3нче биеклекне яуладык. Башта Мөнир Рахмаев, аннан соң Вадим Захаров, хәзер инде Элвин Грей, Радикал Якшин. Егетләр бер үзара сугышмыйлар микән алар һәм әлеге исемлекнең дәвамы булыр микән? Сугышмыйлар, Мөнир үзе миңа хыянат итте, Ландыш Нигъмәтҗанова белән җырлый. Захаров миңа әйтте, "Хәнәр апа, мин берәр яшьрәкне табам" диде. Элвин Грей миңа әйтте, Edith Piaf da senin yaş vakitte senin yaştaki vakitte Edith Piaf Fransız jırçısı 17 yaşlık jigit bilen turgandy. Biz ikimiz kelişemiz dey. Allah bilsə bəlkə hələ siz birgə dünya xərinki bilgan. Yaşar şoxta yaşab qalır, hər minutdan ilham alır, ömürlər bitirir günə. Uzğanır ömür yıllarının, uzğanır ömür yıllarının, qadirlərin bilgənə. Дистелеген yıllar boyu халыкның мәхәббәтен саклап калу, яулап калу җиңелеш түгел. Аның рецепты бармы? Нәрсә эшләргә кирәк? Һәр эшнең үз авырлыклары бар. Әгәр дә эш дип атасак, безнең эштә ул җиңел түгел, аны белергә тиешләр барсы да. Икенче яктан карасаң, белергә тиеш түгелләр дә барсы да. Безнең эш ул шатлык бирергә тиеш. Моторлык, яшьлек. Шуңа күрә һәр вакыт формада булырга кирәк. Һәр вакыт ничектер тугры булып калырга кирәк үзеңә һәм тамашачыңа. Белән алып барганың бар. Рамил белән гомумән таныш. Татар эстрадасыннан тагын кем белән алып барырга теләр идең? Менә бу ике егет миңа минем характерыма туры килеп торалар. Миңа калса без ишәү әйбәт кенә алып барыр идек. Мин инде алай теге ел сайын кыш алыштырып бирәсе килми. Яратасам да гүмәктә, яратмыйсың да гүмәк, кайшагында Татар эстрадасында Алтын Тавыш Филус Хахиров булса, урыс эстрадасында Николай Басков. Сезнең нинди уртаклыклар бар икән? Уртаклыклар, без икебез дә блондин, икебез дә Рәсәй кешесе, Рәсәй гражданиннары. Шул, бетәне икебез дә тенор. Иң яхшы концерт программасы номинациясында җиңеп чыкты Зайнаб апа. Яхшы концерт программасын булдыру җиңел эш түгел. Сез моңа ничек ирешәсез? Тырышлык белән әлбәттә бар бик нык теге юксыз төннәр дип әйтик, юксыз көннәр һәм әлбәттә безнең инде ул программабызга ям бирде. Безнең узак еллар җыелган репертуарыбыз, безнең дусларыбыз, әлбәттә безнең белән гомергә шушы сәхнәдә бергәләп эшләгән иҗатташ дусларым шушы бәйрәмгә бик нык ям өстәделәр. Мин аларга рәхмәтле. Her şak ötkenler tügel Kileşekini yaşin sağınır. Фестивальнең оештыручысы буларак әйтегез әле, тамашачыны шаккатырыр өчен нинди алымнар, идеялар каян аласыз? Әлбәттә бу идеялар режиссер ярдәме белән эшләнә һәм бик зур рәхмәтемне безнең баш режиссерга әйтәсем килә, ул Максим Геннадьевич Лазубовка. Әлбәттә безнең креатив командабыз
Һәм быелгы TMTV премиясының айырмасы шул идәннең экран кебек булуы, бик матур итеп күренүе шул булгандыр. Иң креатив ягыннан дип әйтәм. Һәм шулай һәрбер танцеваль коллективлар ярдәмендә эшләнгән күп кызык номерлар булды. Шуңа күрә мин бу эшне режиссерга бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм әлбәттә барлык танцеваль коллективларга һәм көч куйган командага. Командага килгәндә, әлеге зур грандиоз 5 сәгатьтән артык тамашаны ничә кеше эшләде икән? Алай санап тормадык инде без аның берәр 100 кешедән дә артык булгандыр монда. Әгәр дә инде танцеваль коллективларын да алсаң, анда 200 кешегә хәтлек җитәдер. Монда 6 сәгатьлек программаны әзерләүдә күп кеше һәм күп көч куелды әлбәттә. Киләчәк сәрәне аңсандыра, өметле сарылып, шумадан һәр җан үткәннәрне түгел, киләчәкне яши сагынып. Достар, шулай итеп TMTV премиясе ахырына якынлашты. Лауреатлар билгеле һәм инде грандиоз тамаша күрсәтелде. Киләчәкне яши сагынып, киләчәкне яши сагынып. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.